Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген чираттагы җомга иртәсендә сезнең белән эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Халкыбыз күңелендә онытылмас эз калдырган шәхесләр турындагы сәхифәне дәвам итеп, без бүген игътибарыгызга Татарстанның халык язучысы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, галим Мөхәммәт ага Мәһдиев турындагы документаль фильм карарга тәкъдим итәбез. Гөберчәккә мин сагынуымны басу өчен, Мөхәммәт абый яратып, сокланып язган авыл кешеләрен, язучы сурәтләгән авыл тормышы нечкәлекләрен күрергә дип кайтам. Дөньяның дүрт тарафыннан җиде юл килеп керә Гөберчәккә. Мөхәммәт абый шушы юлларны гына түгел, андагы барлык сукмакларны, аннан йөргән кешеләрнең үзләрен, уй-хыялларын яхшы белгән. Шуңа да үзе раславынча, ул уйлап чыгарып азапланмаган. Фәкать үзе күргәнне, үзе белгәнне генә язган. Миңа да шушы юллардан ул язган геройлар үзләре килеп чыгар шикелле. Мөхәммәт Мәһдиев һәм аның каләмдәше Гариф Ахунов исемнәрен йөрткән ике генә урамлы татар авылы үзе бер тулы музей шикелле. Мондагы һәр өй хата, һәр тыкрык язучы әсәрендә урын тапкан. Менә бу йорт нигезендә үзенә коен алып, бала-чаганың тамагын туйдырган Зөлфия яшәгән. Монысында Тукайга кием теккән Хәлим абый торган. Аның тегү машинасы бүген дә текелдәп эшли диләр. Ә шәп йөри белүче Сәкәрҗан, кесәсендә алмаз йөртүче Шәйхи карт, укый-яза белмәсә дә, академик белемле Насыйбулла картларның яшәгән нигезләре кайда икән? Ә менә Беренче бөтендөнья сугышы вакытында тол калып, өч ул үстергән. Аннары өчесенә дә кара кәгазь алып та, кеше алдына чыгып еламаган 100 яшәр Мәрфугаттинең Низаметдин исемле улы гомер иткән нигез бүген дә исән. Нәкъ менә шушы өйдә Мөхәммәт абый Мәрфугаттинең оныгы Габдерәфик белән чәйләр эчкән, балачак дусты белән эч серләрен бүлешкән. Безнең редакциядә эшләүче Кадрия ханым Мирсәяпова да каладан кайткан туганнары белән шушы өй хатада балачагын үткәргән, Мөхәммәт абыйны күреп, белеп яшәгән. Шушы йорттан киткән күмер самавырын аның әнисе бүген Гөберчәк музеена кайтарырга булган. Без гаиләбезнең иң кадерле ядкәрләреннән булып сакланган шушы самоварны, дәү әниебезнең Коръән китабын һәм фотографияләрне Мөхәммәт Мәһдиев музеена бүләк итәргә уйладык. Гомере буе татар авылы турында язган, гомере буе шушы авылны сагынып, аның бөтен нечкәлекләрен йөрәге аша үткәргән Мөхәммәт абыйның музее ул яшәгән йортның бакчасына кертеп салынган. Берәмтекләп җыелган экспонатлар арасында язучының әсәрләренә кергән авылдашларының фоторәсемнәре аеруча зур кызыксыну уята. Мөхәммәт ага заманында яшәгән, алар белән аралашкан, аның замандашлары һәм өлкәнрәк буын кешеләре сурәтләнгән. Үзенең әсәрләренең геройлары итеп алган авылдашларны һәм инде аларның якынча прототиплары булган кешеләрнең фотоларын менә шушы да күрергә мөмкин. Алар мәҗлестә дә бергә булганнар, бүтән төрле бәйрәмнәрдә дә, капка төбендә сөйләшүләрдә дә һәрвакыт бергә булган кешеләр, аралашканнар. Ә язучының туып үскән йортына бүген аның апасының балалары, оныклары кайтып йөри. Мөхәммәт Мәһдиевнең әтисе Сөнгатулла Бәдертдин улы Гөберчәк авылына килеп урнашканнан соң үз хуҗалыгын булдыра. Һәм өй тирәлегенә бик күп агачлар, куаклар утырта. Шуларның бер өлеше алмагачлар. 1941 елда суыклар булу сәбәпле ул утырткан алмагачлар өшиләр. Ләкин 1995 елдан соң аларны өр-яңадан шул ук урыннарга утырттылар. Алар янәшәсендә миләш агачы үсә. Аны Мөхәммәт абый үз кулы белән утырткан. Мөхәммәт абыйның яшәү рәвеше дә, тормышка карата мөнәсәбәте дә аның әсәрләрендәге кешеләрнеке кебек самими, ихлас булганлыгын гаилә чыбылдыгын күтәреп караганда тагын да ачыграк күренә. Әтинең йөрәге гомер буе җаны, йөрәге белән ул авылда калды, Казанда яшәсә дә, ләкин авылны бик яратты да, безне дә шуңа бәйләр өчен. Авылны кечкенәдән бик теләп кайта идек, аның исләре, аның тавышлары, авылның үз үз мохите бар бит, аның бит исләре Аккош күлендә юк, авылның сыер мөгрәүләре, кәҗә кычкырулары, әтәч кычкырулары иртәнге дүрттән башлап, авыл Лебяжьеда юк иде. Шуңа күрә үзенә күрә бер матур бер дөньяда яшәтте әти. Әтинең романнарында да, повестьларында да сөйләгән бөтен эпизодлар хикәя буларак безгә сөйләнә иде. Кечкенәдән без ул исемнәрне ишетеп үстек, нидер вакыйгаларны белеп үстек. Аннан соң романнарны инде үскәч укый башлыйсың да, шалт килеп чыга. Авылны оныттым юк инде ул. Авыл аның йөрәгендә яшәде һәм бездә ул йөрәк эчендә, ул авыл эчендә бездә бар иде. Заманында язучы бирегә әти-әнисе нигезенә үзенең балалары белән кайтып, аларны да үзенә кадерле, якын булган тормышка өйрәтеп йөргән. Әти кыяфәтен китерә иде, печән чабып, кечкенә генә кибән куеп, шалаш ясап, миләш төбендәге шалаш ул безнең кыш буена җитә иде инде. Әти, мәсәлән, безне өйрәтте утын ярырга. Мин утын яра беләм. Мин балта белән колунның аермасын беләм, мәсәлән. Ул миңа инде тормышта кирәк булса, мин пичсез калмыйм, ягъни мин беләм. Учак ягырга, ничек итеп дөрес дөрләтеп, шулай итеп. Аннан соң печән чабырга өйрәтте. Ул инде хәзер мин уйлыйм, малаен өйрәткәндер. Но мин дә өйрәндем. Советлар илендә мулла нәселеннән булу каһәрле тормышка дучар ителү дигәнне аңлаткан. Язмыш мулла малае булып дөньяга килгән Мөхәммәткә дә шундый тормыш юлы әзерләгән булып чыга. Әтисе Сөнгатулла мулланың колхозга кирәкле кеше булырга тырышуын да совет системасы кире кага. Аны ахыр чиктә атып үтерәләр. Әмма бу хәбәр гаиләгә шактый вакыт үткәч кенә вафат булды дип йомшарып килеп ирешә. Җиде яшендә әтисез калып, тормышның бөтен авырлыкларын үз җилкәсендә татыган язучы беренче карашка берничек тә шул авылны яратып, нәфрәт белдермичә генә яза алырга тиеш түгел кебек. Ләкин язучы тормышның үзен, аерым кешеләрнең язмышларын яратып тасвирлый алуы белән укучысын мөкиббән итте. Мәһдиевнең повесть романнарында бөтереп алып кереп китә торган сюжет та, катлаулы конфликтлар да юк кебек. Аның әсәрләренә бәя биргәндә кайбер тәнкыйтьчеләр нәкъ менә шул сюжет линиясе булмауны, аларның аерым новеллалардан гына торуын кимчелек итеп күрсәткән. Андыйларга язучы менә болай дип җавап биргән. Ә минем тормышым шундый булды. Новеллалардан торды. Минем әсәремдә дөрес композиция юк икән, төгәл сюжет юк икән, димәк, мин үземне үзем язам. Мөхәммәт Мәһдиевнең әсәрләре үзенчәлекле яңа бер сүз булып яңгырый. Ни өчен? Чөнки бер яктан Мөхәммәт Мәһдиев иҗатында да менә шул лириклык, шигърилек алгы планга чыга, ләкин ул Фатих Хөсни, Әмирхан Еники, Рафаэль Төхвәтуллин кебек авторларның иҗатындагы шигърилек кебек булмый. Аның үзенең исеме бар, без аны орнаментализм дип атыйбыз әдәбият теориясендә. Ягъни бу шигърилек ул билгеле бер дөньяны, билгеле бер тормышны тулы бер образ итеп мозаикалардан җыя алу сәләте дип әйтер идем мин. Ягъни ул татар дөньясын җырлаучы, татар халкының, татар дөньясының матурлыгын күрсәтүче буларак яңа сүз әйтүче була. Әмма татар дөньясын күрсәтү ул бит иҗтимагый, сәяси мәсьәләләрдән читтә тора алмый. Шуңа күрә без 41 ел балаларында да сугыш чорындагы гаделсезлекләр дә, шәхес культына кагылышлы аерым бер күренешләр дә, авыллардагы партиянең, аерым бер органнарның чиктән тыш күзәтүе китереп чыгарган күренешләр дә үзәккә куела. Һәм менә әлеге күренешләр әсәр басылып чыкканнан соң кемнәрдер өчен сөйләшү объектына әйләнәләр. Алга таба язучының әсәрләрен татар әдәбиятындагы яңалык, новаторлык дип бәяләячәкләр. Аяз Гыйләҗев исә аның иҗаты турында бүгенге көндә татар халкы тормышын, аның гореф-гадәтләрен, иманын, күңел серләрен, халык буларак яшәү рәвешен Мөхәммәт Мәһдиев кебек белүче олы зат юк дип язачак. Инде мин Казан артында языласы әйбер язылып беткән дип йөри идем. Мәһдиевкә инде бер нәрсә калмагандыр дип уйлыйдыр идем. Шушы почмактан хәзер татар әдәбиятына торналар төшкән җирдә. Без 41 ел балалары. Фронтовиклар, исәнме Кәшфи абый, ут чәчәге, тагын бик күп хикәя, повесть, менә шушындый романнар дөньяга чыкты. Мәһдиев шушы бер почмактан гына чыккан шикелле. Ә язган әйберләре бөтен илгә таралды, бөтен халыкка таралды. Менә язганнарының нигезендә шигърият ята, поэзия. Шушы җиргә бирелгәнлек, шушы җирнең сагышы, моңы, язмышы, шулар белән кешеләре, образлары туган. Менә шулар якын итә. Хатта Мәһдиевнең менә шушы торган җирләрен барып күрәсе килә башлый. Мин чыннан да аның туган җиренә, туган авылына бардым. Барасы килү хисе туды һәм Гөберчәк исемле шигырь дә яздым. Чакырып торган зәңгәр хыял идем. Бар икән бер сине күрер чак. Торналарның көзге моңын тыңлап, кырларыңнан уздым, Гөберчәк. Кызыктырып, салам кибәнендә мәтәлчекләр атына бер сабый. Синдә үскән малайларның исме я Мөхәммәт, яки Курсави. Ләкин болары соңрак. Шактый олыгаеп, җитлегеп кенә әдәбиятка килеп кергән Мәһдиевне язучылар башта үз араларына алырга ашыкмаганнар. Укучы егылып укыган «Кеше китә, җыры кала» әсәрен дөньяга чыгару өчен генә дә аңа 20 ел вакыт кирәк була. Журналга әзерләнеп яткан әсәрне ул чактагы партия функционерлары сүттереп ташлый. Чыксын өчен язучыга әсәрне кызартырга, аңа кызыл буяулар өстәргә туры килә. Язучылар отряды мине «Торналар төшкән җирдә» дигән әсәрем чыкканчы үз араларына мораль яктан кабул итмәде. Шул әсәр чыккач кына өлкән яшьтәгеләр килеп, кулны кысып үз араларына, рухи яктан үз араларына алдылар. Миңа ул вакытта инде 58 яшь тулган иде дип әйтәчәк ул соңрак. Яңалык һәрвакыт авыр юл белән бара, авыр-авыр үтеп керә. Бигрәк тә ул яңалык зур булса, ул яңалык кешеләрнең күнегелгән фикерләреннән алып китә торган булса. Бу нәкъ менә шундый очрак бит инде. Мөхәммәт Мәһдиев иҗаты ул күнегелгән әдәби материал түгел, ул көтелмәгән зур яңа бер материал. Һәм менә шул элеккеге тартмалы композицияләр тибында, ягъни билгеле бер сюжеттан чыгып китеп эшләгән әсәрләр, шул «Кеше китә, җыры кала», «Торналар төшкән җирдә», «Бәхилләшү». Алар бит менә шушы күп санлы геройлар, күп санлы мотивлар, сюжетлар аша татар тормышына дан җырлыйлар. Һәм татар тормышының шушы матур үткәнен сагыналар. Аның матур бәйрәмнәре, аның үзара ярдәмләшеп эшләгән өмәләре, аның бергәләп чыккан сабан туйлары, аның бергәләп егетләрне армиягә озатулары, каз өмәләре, аның ризыклар әзерләү тәртибе, ипи салуы. Мулла нәселе, ышанычсыз кеше дигән кара сакал иң элек Мөхәммәт Мәһдиевнең фән өлкәсендәге юлына киртә булып төшә. Мөхәммәт Мәһдиев фәнгә ул тарих бүлеген бетереп, педагогия институтында тарихчы буларак килеп керә. Ләкин аңа кандидатлык диссертациясен Совет чоры әдәби тәнкыйте дигән темага Хатип Госман бирә. Һәм ул әдәби тәнкыйть тарихын 17-32 елларны колачлап алган әдәби тәнкыйть тарихына кереп китә. Менә шушыны эшләү дәверендә ул кинәт кенә моңа кадәр беркем дә сөйләмәгән, бер кайда да язылмаган зур бер күләм материалга тап була. Бу материал Гали Рәхимнәр, Газиз Гобәйдуллиннар, Габдрахман Сәгъдиләр, Фатих Кәримиләр, Фатих Әмирханнар, Габдулла Тукайларга бәйле зур бер материал әдәби тәнкыйть тарихы гына түгел, мәдәният тарихы икән, фән тарихы икән. Кызганычка каршы, совет чоры моны татарлардан яшергән икән. Һәм шуны аңлап алган галим 64 елда кандидатлык диссертациясен яклап кына калмый, бәлки шушы теманы төрле яклап өйрәнүен дәвам итә. Һәм, мәсәлән, 1964 елда ул Габдрахман Сәгъди турында Совет әдәбияты журналында зур бер мәкалә бастыра. Һәм бу мәкалә шәхес культыннан соң Габдрахман Сәгъди турында беренче зур язма була. Һәм аның кандидатлык диссертациясе дә, аның бу эзләнүләре дә татар мәдәнияте тарихына, татар фәне тарихына бик күп исемнәрне кайтаралар. Һәм шушы ук эшне дәвам итеп, ул 1967 елда Совет әдәбиятында Галия мәдрәсәсе турында беренче зур язма чыгара. Бу вакытта әле Гадрияләр, Мөхәммәдияләр, Зия Камалилар, Гатаулла Баязитовлар, башкалар турында беркем дә сөйләми. Һәм менә шушы эшен дәвам итеп 68 елда ул зур бер хезмәт Бубый мәдрәсәсе турында хезмәтен тәмамлый. Һәм әлеге хезмәтне рус телендә бубыйларның үз материалларын, үз китапларын тәрҗемә итеп теркәп, монография итеп бастырып чыгарырга тели. Һәм Бубый мәдрәсәсе материалы шунда ук университеттагы галимнәр тарафыннан тикшеренүгә дучар ителә һәм әлеге материал чыгарырга яраксыз, бу килеш бастырырга яраксыз дип табыла. Университетка аның башка галимнәрнекенә охшамаган, тулы бер театральләштерелгән лекцияләрен тыңларга дип Казанның башка вуз студентлары да килә торган була. Чөнки ул аларга аеруча игътибарлы. Безне бит Мөхәммәт Мәһдиев укытты. Шундый бәхеткә дә ирештек һәм мин инде беренче курста ук май аенда Мөхәммәт абыйга үземнең беренче повестьны илтеп бирдем. Мөхәммәт абый укыды да, аннан соң миңа открытка бирде. Мин аның андый гадәтен белми идем. Нидә лекция вакытында ипләп кенә китерде дә открытка бирде. Мин синең белән сөйләшергә әзер, аудитория тап, диде. Мин бүгенге күзлектән сөйләшәм инде, әлбәттә, бәяне бирәм. Ә ул вакытта да аптырамадым. Ничек инде мин әйтәм, 10 сәгать очтырды бит минем аркада Мөхәммәт абый дип. Ул бит инде менә 4 сәгать укытты да, аннары минем белән 6 сәгать утырды. Яңадан үзе әйтә инде. Әгәр дә синдә ди, әгәр берәр өмет булмаган булса, мин синең белән әлбәттә сөйләшеп тә утыра алмам булыр инде. Менә шулай итеп Мөхәммәт абый, ну, әлбәттә, параны пыр туздырды. Нишләп син ди озын җөмләләр язасың ди. Ә мин инде бит башлап язучы гына кеше, студент, беренче курс. Мин инде имеш күпме озын җөмлә язсаң, шул хәтле шәбрәк, осталыкны, батырлыкны күрсәтәм дип уйлыйм бит инде. Юк ди, син ие, бизәмә тормышны ди. Синең безнең әдәбият ди, тормышның үзе кебек үк кырыс булырга тиеш. Бер генә эшендә күнегелгән гадәт буенча түгел, ә фәкать үзенең намусы, акылы кушканча эшләргә гадәтләнгән галим университеттан китүен дә вакыйга итәргә ниятли. Ул үзенең яратылган лектор булуын белә иде, ул университетны бик ярата иде. Менә ул пенсиягә нигә китте? Ул бит 60 тулгач, ул гел әйтте, 60 тутыргач мин китәм. Яшьләргә урын бирергә кирәк диде ул. Это была его принципиальная позиция. И ул 60 тулган көнне ул китте. Үзе ул бик күп югалтты университетсыз. Университетсыз ул яшәүнең бик зур бер бәхетле өлешен югалтты. Күңеле белән ахыргача авыл җанлы, самими зат булып калган галимнең тормыш барышында үкенгән, төшенкелеккә бирелгән чаклары шактый булса да, ул үзенең халык күңелендә урын алачагын белгән. Әти әйтә иде, ну мин үлгәч аңлаячаклар диде. Мин үлгәч аңлаячаклар диде. Дөрес. Ә без аны белдек, ә без ышана идек. Без шулай икәнен белә идек. Ягъни без аның белән бер фикердә идек. Менә бусы да бик зур бәхет бит әле. Соңарып бирелгән Тукай бүләге өчен дә без, аны яратып укучылар, үзебезне гаепле дип саныйбыз. Без аның җанга якын геройларын сагынабыз, аларны янәшәбездә тоясыбыз килә. Мөхәммәт Мәһдиевнең әсәре Без 41 ел балалары, ул инде мәктәп балаларына иң яраткан әсәр. Аны бик күп кеше белә, укыган, бер генә тапкыр да түгел. Мөхәммәт абыйның аның бик психологик яктан көчле әсәрләре, аның образлары бик көчле. Әлбәттә, без инде һәрбер образда автобиографик ниндидер юнәлеш күрдек, чөнки аның дуслары да кадрда булырга тиеш иде инде. Мөхәммәт абыйның әле бу әсәре генә түгел, гомумән кинога туры килә торган әсәрләре шактый. Мин, мәсәлән, үзем бик дәвам итәр идем бу эшне, чөнки аның әсәрләре халыкчан. Ул дөньяныкы дөньялыкта калсын дип бәхилләшеп китте. Үзе язганча, зират тагын бер гаҗәеп үзенчәлекле шәхескә баеды. Мөхәммәт абый үзе дә гомере буе аралашып, күрешеп, белешеп һәм сокланып яшәгән геройлар янына кайтып ятты. Халкыбызга хезмәт иткән бөекләребезне истә тоткан хәлдә, үзебезгә дә шул ният белән яшәргә насыйп булса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.